Яңартылган Тыгый Гулькин юлыннан беренчеләрдән булып юл салучылар иярләгән махсус техника уза. 12 ноябрьдә әлеге юл участогы төзекләндерелгәннән соң файдалануга тапшырылды. Юлны ачу мәртәбәле кунаклар катнашында тантаналы шартларда узды. Узынлыгы 10 км 500 метр тәшкил иткән Гулькин Тыгый автомобиль юлы көтеп алынган объект. Бу мәсьәлә район башлыгы Разиф Кәримовның даими контролендә булды. Цена этой дороги не только в деньгах. Цена дороги – это, значит, то, что необходимо на сегодня каждый день нашему населению. Соединяющий двух сельских поселений Тюгивки и Гулькина, которые проживают в десятках наших населенных пунктах, значит, наш народ, наше население. Чарада юл төзүдә зур тырышлык күрсәткән бер төркем хезмәткәрләргә мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Ремонт эшләре 3 елга сузылган Тыгый Гулькин юлы республика программасы кысаларында башкарылды. Яңа юл ачылуга җирлек халкы шиксез шат, чөнки бу аларның күптәнге хыялы. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.